Мин дус алар белән Уйныйбыз гел бергә, ләкин бу сүзләремә ышанмас бер көндә. Шаян алар кыюда, әйтәләр турысын. кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Духовка. Игътибар! Үтергеч күренеш! Нолик, тукта! Мин Нолик түгел, мин акробат! Егылып төшәсең бит, төшмим! Әйе, шулай ди. Син һәр вакыт төрле маҗараларга юлыгып батасың, ә мин коткарырга тиеш. Ай, егылып! Нолик! Ай, ярдәм гына. Нолик, син тинтәк! Симка! Шпуля! Без монда! Кайсыбыз батты инде, ә? Көлке түгел. Булышыйммы? Кирәгең бар иде. Шулай бит, Шпуля. Ихтиярыгыз, мин киттем алайса. Чыгарга кирәк моннан. ДимДимычның әнисе килә. Качабыз. Сәлам, ДимДимыч. Нолик, вакытында килдең. Әйдә утыртып йөртә. Без кайда? Духовкада. Монда мотор. Исе дә түгел, ис киткеч. Әлегәсе түгел. Духовка кыза башлады. Духовка ул җылытыла торган шкаф. Аның эчендә бик кызу, хәтта янып чыгу ихтималы бар. Асылында ул шуның өчен кирәк тә. Аңарда ит кыздыралар, бәлеш пешерәләр. Кайбер духовкалар газ янып эшли, икенчеләре электр белән. Аларында үзе кызып духовканы җылыта торган махсус электр җылыткыч бар. Сак булыгыз, нык кызган духовкага пешүгез ихтимал. Фуф, исенә башлады. Моннан тизрәк чыгарга кирәк. Симка, эшебез бит хәзер. Әйе, фиксиле бәлеш булачак. Мин теләмим. Мин телимме? Ныграк тотын. Йөгердек! Сак бул, йыгыласың. Син, ДимДимыч, Симка кебек. Ул да шулай дигән иде. Үзе егылып төште. Нәкъ камыр өстенә, Шпуля белән. Әнинең бәлешенәме? Әле дә чыга алмый яталарды. ДимДимыч, бәлеш әзер. Татып карыйсыңмы? Кая сыңалар? Бәлки алар ширеккә үрелеп, хәзер шундадыр, бәлештә. Әйдә, эзлик. Нишлисең син? Ипләп кенә аша. Ашыкма, тешләрең сына күрмәсен. Борынгылар тора торган урыннарда плита урынына учак янып торган гади чокыр булган. Ризыкны күмердә әзерләгәннәр. Соңрак чокырны мич алмаштырган. Мич һәрбер өйдә булган. Таштан, балчыктан, чуеннан мичләрдә утын я күмер якканнар. Аның җылысында аш та, бәлеш тә пешереп булган. 19-нчы гасырда газ плитасын уйлап чыгарганнар. Ул әлбәттә утынлы мичкә караганда күпкә уңайлырак. Секунд эчендә газ янып китә дә, берничә минут эчендә су кайнап та чыга. Ләкин газ куллануның хәтерлеге дә бар. Торбалар төзек булмаса газның шартлавы ихтимал. Электр плиталар я духовкалары бөтенләй икенче инде. Аларда ачык ут юк. Шуңа карамастан бик әйбәт пешерә дә, кыздыра да.
ДимДимыч, шартлый күрмә. Шундый тәмле бәлеш, ашап туя алмыйм. Оша, ДимДимыч. Бүтән сыймый. Нишләп утырасыз монда? Ничек инде? Сезне коткарабыз. Сез бәлештә түгелмени? Нәрсәгә соң мин аны ашап бетерә яздым? Мөгаен син яхшы дус булгангадыр. Әйе, бик ашыккан яхшы дус. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең